Сәлем дуслар. Сәлем дуслар, бүгін 18 январь күні біз Google белән танышабыз. Төгелерек әйтсәң, Google белән танышу гына түгел, Google-ны хәзер без җырлатып карыйбыз. Ничек Google переводчикны без переводчикка үзебезнең сүзләрне куябыз, минусовканы җибәрәбез. Һәм инде Google-ның кие булмас инде, татарча җырлый белмәс. Сүзләрне әйтсә безгә җитә инде шул. Хәзер киттек. Бүтән кеше ярата инде бу җырны. Менә бу җыр булачак хәзер. Тавышын килергә кирәк. Контактта сообщение киләләр. Так, бу җырны шәп калдырабыз. Google-га шифраны бит нравится сексна. Китәме. Алма барыли, алма чичәге торле. Башкаларга күз бе салмый сине күргәнем бирле. Алма барыли, алма чичәге торле. Башкаларга күз бе салмый сине күргәнем бирле. Туктатып торабыз. Хәзер кушымтаны сүзләрен куябыз киремендә. Кушымта кирәк бит инде безгә, әйме? Алмагачылары, сары-сыйгачылары, сары-сары, сары-сары, алмагачылары, сары-сыйгачылары, сары-сары, сары-сары, башады. Бу кушымта өткән арада без хәзер икенче куплетны куябыз. Алмабиту, тугарек шо, тугарек ичло, изенде яшик или бергылы. Алмагачылары, сары-сыйгачылары, сары-сары. Лаганнан сәр татарча өйрәтәбез безне. Татарча сөйләшәм. Мин татарча сөйләшәм. Мин татарча сөйләшәм. Сөйләшәм? Сөйләшәм. Мин татарча сөйләшәм. Юк, татарча түгел, татарча булсын. Мин татарча сөйләшәм. Сөйләшәм. Мин татарча сөйләшәм. Вот хайван. Мин татарча сөйләшәм. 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 Бу былай. Мин татарча сөйләшәм. Мин татарча сөйләшәм. Е хәрфе куйып бирәләр. Мин татарча сөйләшәм. Вот хайван. Мин хайван. Хайван сүзен әйтә белмим. Мин хайван. Хайван, хайван сен. Так. Байтып карыйбыз аны. Мин хайван. Хайван. Так. Мин хайван. Хайван. Не байтсак? Мин хайван. Хайван, менә. Мин хайван. Мин хайван. Татарлар маладис. Инде маладис булсын. Маладис. Татарлар. Татарлар маладис. Татарлар маладис. Маладис тарсина. Маладис. Татарлар маладиссыз. Хәзер Google-ны татарча сүгенергә өйрәтәбез. Мин үзем татарча сүгенмим, бер качан да русчада сүгенмим. Google безнең әшәке. Мин Google. Мин киттек. Мин Google, мин Кутакбаш. Ой. Менә хәзер Google дөресен әйтәчәк. Татар кызлары матур. Кызлары. Юк, менә бай кирәк. Татар кызлары матур.
Татар кызлары матуы. Бәлки ана тоғын бір нәрсе жырлатырғадыр, топтың нәрсе жырлатырғадыр. Қазір жіберейін де. Кубалы галларга комсы галлы тибралы митым. Ул да мини сыгынганды кубалы ем тугыры емас. Кубалы галларга. Браво. Татар жырларында yolunu iki top құрбатларға керек. Google надан бит енді. Google Во, міне шулай. Так. Міне хороша биттір бұла. Жырлашабыз Google'ға. Окей, Google. Кубалы галларга комсы галлы тибралы митым. Кубалы галларга комсы галлы тибралы митым. Ул да мини сыгынганды кубалы ем тугыры ем асыл кошын сен дугачын ерлап жібері. Митым. Вот шиберді. Ул да мини сыгынганды кубалы ем тугыры ем асыл кошын сен дугачын ерлап жібері. Митым. Микін, Видео на карауи очень бары газгадары хэммет пока-пока. Сау булы гыз дослар бары газгада поцелуйчиклар.